Республиканың иң өлкән югары уку йорты студентларны индивидуаль юнәлеш буенча укыта. Казан федераль университетының Алабуга институтында абитуриентларны кабул итүнең һәм укытучыларны әзерләүнең яңа моделен тәкъдим иттеләр. Матбугат туры барышында әлеге яңалыкның нечкәлекләре дә ачыкланды. Югары уку йортларына кабул итү турындагы яңа закон сынаулар исемлеген тамырдан үзгәртте. Нигездә бу булачак студентлар өчен бердәм дәүләт имтиханын сайлап алуга кагыла. Әйтик, Алабуга институтына педагогик белем юнәлеше буенча укырга кергән теләүчеләргә 2 мәҗбүри фән – рус теле һәм җәмгыять белеме. Шулай ук сайлау өчен тәкъдим ителгән 9 фәннең берсен тапшырырга кирәк. Беренче курстан соң студент икенче профильне сайлый. Студент поступает на первый курс и выбирает первый профиль математику. Студент беренче курска укырга кергәндә математиканы сайласа, беренче курс дәвамында тагын 3 профильне сайлау мөмкинлеге бирелә. Булар физика, информатика, технология. Ул физика яки технология укытучысы була ала. Быел университетның Алабуга институтында 106 бюджет урыны арткан. В этом году по направлению прикладная информатика бюджетные места увеличились в 2 раза, их стало 90. Быел гамәли информатика юнәлеше буенча бюджет урыннары 2 тапкыр артты. Барлыгы 97 кеше булды. Беренче тапкыр бюджет урыннары икътисад, лингвистика юнәлешләре буенча барлыкка килде. Телләр буенча без 2 профильле педагогик белем бирәбез. Инглиз һәм алман телләрен сайлау мөмкинлеге бар. Булачак педагоглар университетның Алабуга институты каршында оештырылган университет мәктәбе базасында практика уза. Бирдә укытучы ассистенты проекты гамәлдә. Студентлар ел дәвамында үз фәннәре буенча дәресләр, шулай ук түгәрәкләр алып бара. Ания Габадуллина, Татарстан яңалыклары, Алабуга.